Милләтнең гырыф-гадәтләрен, хылкын, хәтта яшәеш үзенчәлекләрен бию аша таныту зур талант, дип әйткән бер акыл иясе. Андый сәләтләр бездә дә бар һәм Татарстанда бию сәнгате үсештә дип горурланып әйтә алабыз. Нигезедән үк быел Казан дәүләт мәдәният институтының хореография сәнгате кафедрасы ачылуга 50 ел тулырак Айзилә Батырханова әзерләгән язмада. Казан дәүләт мәдәният институтының 1993 елгы чыгарылыш студентларын матур бәйрәм кабат очраштырды. Йөзләрдә елмаю, күңелләрдә шатлык. 88 ел без кердек бу институтка. 93 елда бетердек. Без беренче курс, безнең шул елны эшләделәр институт культуры и искусств. Без беренче курс 5 ел укыган курс. Biz бәхетле, бик көчле укытучыларда укыдык һәм бүген менә очраштык. 30 елдан соң без бик бәхетле, бик шатбыз. 1972 елда Казан мәдәният институты югары белемле биючеләрне әзерләүгә керешә. Бу чын тарихи вакыйга була. Хореография сәнгате кафедрасының башында РСФСРның һәм Татарстанның халык артисты балерина Нинель Юлтыеваның исеме алтын хәрефләр белән язылган. Нәкъ менә аның җиңел аягы белән мәдәният институты профессионал биючеләрне әзерли башлый. Безнең чыгарылыш студентларыбыз, чыгарылыш специалистларыбыз эшлиләр бүген бөтен Россия буенча һәм чит илләрдә эшлиләр. Алар җитеклеләр бию ансамбльләрен. Дөньяның кайсы читенә генә бармасыннар, Татарстан биючеләрен әллә кайдан танып алалар. Горурлыгыбыз, йөзек кашы булган Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле биючеләренең яртысыннан күбрәге мәдәният институтының хореография кафедрасы студентлары. Шәп кадрлар өчен рәхмәт сезгә дип баш иде. Үзе дә әлеге югары уку йортын тәмамлаган дәүләт җыр һәм бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе Айрат Хаметов. Я здесь училась, я здесь работала. Мин бик бәхетле, биредә укыдым һәм үзем укыттым да. Иң куандырганы шул, бию һөнәренә очраклы кешеләр килми. Кечкенәдән үк үз өстендә эшләү, хәрәкәтләнү, бию түгәрәкләренә йөрү алга таба яшьләрне төз гәүдәле биючеләр итә. Безнең югары уку йортында теоретик белемдә, практик белемдә, методик белемдә, иҗатта бергә кушыла. Юбилей концертында кутлаулар, теләк әйтүләр бик күп булды. Төрле елларда белем биргән укытучыларны да алкышлап искә алдылар. Милли хореография сәнгатенә зур өлеш керткән, уникаль китаплар бастырган Гай Хаджиевич Таһировны аерым бер җылылык белән искә алдылар. Гай Хаджиевич, искиткеч культуралы кеше инде. Аның белән аралашу бик әйбәт була иде инде. Миндә хәтта фотографиядә сакланган без икәү, аның белән студентлар белән чырашабыз. Шул аудиторияларның берсендә. Бүгенге көндә хореография сәнгате кафедрасы традицион укыту ысулларын һәм яңа белем бирү технологияларын берләштереп, Татарстаннан гына түгел, Россия төбәкләреннән, чит илләрдән дә студентларны кабул итә. Һәр педагог укыту процессын камилләштерүгә һәм кафедраны үстерүгә үз өлешен кертә. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.